Sandıqaşlı yaq deyirlər bit. Sandıqaşlı yaqlarının, tübəklərinin baş qalası ol Sarman. Sarmandağına Sandıqaş deyir. Bütün nərsəgə qağlayı bit Sandıqaş. Sandıqaşını biz onu qoyursa günü-tünü tınladım men, günü-tünü tınlap bulmayanı. Bik sirek soyrayım. Benim buna bakşada bir 15 yıl derdi. Emine Sarman Sandıqaşı şol birev koyta iken ol. Минзәлә Сарман төбәге элек-электән Риза Казый әйткәнчә, галимнәре, укымышлы муллалары, каләм ияләре һәм мәдрәсәләре белән якын тирәгә генә түгел, ерак кыйтгаларга кадәр даны шөһрәте таралган яклар була. Биредә яшәгән халык бик борынгыдан ук мәгърифәткә, аңбелемгә, яңалыкка омтыла, әмма гырыфләрне, илдәгеләр сүзен, әби-бабайлар нәзерләрен дә онытмый. Халык хәтеренә, көн күрешенә, гадәтенә, күңеленә сырлап салып куелган бу зур байлыкны үзмичә, югалтмыйча, таратмыйча, буыннан-буынга тапшырып килгәннәрнең бу фидакарь гамәлләре бәясездер. Ни дисәм дә, җырлы Сарманыма хишкым төшкән сабый чагымнан. Бәхет була миңа урап кайтсам, сабан тойлы даулы болыннан. Su boyuna düşsəm dulqınlanıb, qarşı ala məni Minzələ, күңелләрне моңлы хискә күмеп, җырлы җилләр исәлә, зәңгәр таулар офыкларны иңләп, бии башлый аллы шатлыктан. Күреп калыр өчен бөтенесен нурлы кояш күккә калыккан. Безнең Сарман халкының маягы Сарманда. Менә Сарманда, Сарманга килгән кешеләр Sarman җыры өчен килдек дип 1-2 ел эшләгәч, әзрәк кенә каберсе үпкәләгәне дә бар. Сарман безнеңдәге кебек кенә икән ул, безнең кебек. Без Сарман дигәч, укыганда ук Сарманга барабыз дип, иптәш кызлар табабыз безгә, иптәш егетләр табабыз дип сөйлиләр. Сарман исемендә ук дәрман дигән сүз бар бит, димме? Сарман, дәрман рифмага килгән. Аны Ходай тәкъдим итеп тудырды дисәк тә була. Халык тәкъдим итте дисәк тә була. Берәр җадучы тәкъдим итте дисәк тә була. Сандугачлар ягы Сарманның былбыл кышлары күптер. Әмма читкә тайпылмыйча, чигенмичә, бәхет эзләп дөньяны айкап йөрмәгән, тәүге авазын салган, аяк баскан туган җиренә, киндек каны тамган туган туфрагына тугры булып, гаҗиз татар халкына бар гомерен багышлап яшәгәннәр бик сирәктер. Дамир ага Гарифуллинны Сарман ягында белмәгән, күрмәгән кеше юктыр. Сарман ягын бар дөньяга таныткан, аның исмен җырларга салган, моңга ураткан, тарихта изен уеп калдырган Сарманның яраткан угларының иң олысыдыр ул. Мин менә 85 яшь белән барам. Шуның 3 елда 3 айын Kafkaz'da yol ettim, şeylerde, Anapolarda, nelerde, armiyada pograniçnik olup, bütün kolgan gümür gil Sarmandağına. Opkumga da soradılar, instruktör etip təllə qaysa Yeşil Üzende gerekti. Metem Sarmanda var bitinde Yeşil Üzen. Nikmeye gerekti ol deyip, şöyle türlü enkey olgaydı bir zaman, enkeyini sebep ettim. Karşık şirlep gitti, o da sebepler oldu. Sarman'a gitmedim. Bunu 83 yılının 80 yılı Sarmanda. Моңарчы күрелмәгән зур сугыш куркынычы халыкның җанын өшеткән, илебезне дерелдәтеп торган чакта дөньяга килгән ул. Елап тумадың син, углым, көлеп тудың дип әйтә торган була аның әнисе. Бу сугыш афәте белән каралган дөньяга ул елмаеп, нур чәчеп килеп керә. Өмет чаткысын кабыза, дөньяны илһамландыра. Үз-үзен белгәннән бирле Дамир Гарифуллин шигырьләр яза. Кайда укыса да, дивар гәҗитләре чыгара, кайда эшләсә дә шул эшне аңа һәр вакытта да таккан булалар. Шигырь язу һөнәрен белгәч, авылда малай шулайлар яраткан кызларына шигырь белән хатларны нәкъ менә яшүсмер Дамирдан яздыртып алганнар. Seni yaratam дип пышылдадың, җылы кочагыма сыенып. Алкышлады безне бар йолдызлар, безнең белән бергә сөенеп. Seni yaratam дип кабатладың, күкрәгемә башың салдың да, төрле
Дүрлеп яндык сөю ушагыннан, күтәрелгән кызу ялкында, сені яратам дип пышылдадың, күзләреңне миннән яшереп, бу җырыма син дә кушыл әле, үткәннәрне искә төшереп. 1959 елда Кара диңгез буенда хезмәт иткәндә берничә юлдан торган бер шигырьне ул ак биткә төрткәләп куя. Ул бу шигырьне үзенең альбомы эчендә саклаган була. Армиядан кайтып 1-2 ел үткәч, Ленинград мәдәният институтында укып йөрүче Сарман егете Дамир Гарифуллинның якын дусты Валерий Әхмәтшин берәр җыр өчен сүзләр сорагач, аңа почта аша нәкъ шул текстны җибәреп карый. Әйткәннәр Валерий җыгырып төшкән, караган үзенә тәрәзә төбенә таянып шунда укып чыккан. Тагы бер кат укыган. Аны эскә җигерә менеп китә. Эскә менеп җиткәндә көй чыккан. Менә, әйе, менә эскә җигереп укыган, ике тапкыр хатны, әйме. Менә көй шул җигереп менгәндә шундый ишаган инде. Хикмәт бит инде булар. Чыгарсыңмы каршы алырга дигән җыр шул ук елларда халык теленә Сарман вальсы булып керә, һәм дә мәшһүр җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова, Флюра Сөлейманова башкаруында яшь булның яшьлек гимнына әверелә. Һәр кемнең бер күңелен юата торган әйбер бар. Берәү урамда бала чагаларны күрсә сөеп китә, әйтә. Берәү бик яраткан кавалер тегендә күрсә аркасыннан булса да сөеп китә. Чөнки ул аннан 1 километр рәхәтләнеп бара. Бу тагы шырар микән дип. Моң сагыш яхшыда да, начарда да бар, бит. Ну, үзең килергә кирәк. Менә монда йөрәк белән баланс ясап барырга кирәк. Менә шул үзең килеп бармасаң булмый. Тормышның нинди генә чуалчык мазалары, чуар мәшәкатьләре булмасын, әдибебез сүзләренең иң җанлысын, иң зурысын туган теле аша иңдерә. Ул аның матурлыгын, асылын, эчтәлеген, байлыгын гомере буе ачып бара. Үткәннәрне хәтергә алып, телнең бүгенгесен дә, киләчәген дә билгели. Татар теле, татар сүзе. Татар теле күп халыкның телен ашкан тел бит ул. Гөл бакчасын әлмисақтан гүлт иттергән гүл бит ул. Нурлы моңлы татар теле күп телләрне байыткан, татар телен хәтта ятлар йөрәгенә май иткән. Татарча сукалаганнар, төрки кардәш халыклар, булган патшалар татарча сөз кузгаткан вакытлар. Себердә дә, Сембердә дә сөйләшкәннәр татарча, бер телдә аралашканнар Сарман, Оренбур, Арча, тере килеш телсез калып, тиңкә бәгыр кырма. Кеше булсаң, ата-анаң телен мәңге онытма. Товарищ, менә аның сөйләшкәндә бу чип-чиста татар сүзе. Чип-чиста татар сүзе. Чөнки товар элек базарлар, ярминкәләр оештыргач, менә әйләнә ясаганнар инде. Шунда менә берәүгә булай җирне биргәннәр, берәүгә монда әйберләре белән, үзенең товары белән шунда куйган. Хәзер берәү килеп чыга, мин кәҗәбәтиләре сатадырым, кая торыйм микән? Менә синең ишеләр шунда, менә товарларың белән шунда барасың. Бер иш кешеләр булалар. Чөнки товарлары бер төсле, товар эшләр булалар инде. Менә Кавказда без хезмәт иткән җирдә исен тукый бар. Менә суларын саталар аны хәзер. Монда бәлкирәк олырак исен тукый бар. Менә ул чипчин татар исеме. Чөнки моннан куылган вакытта шулайга чаба көнчыгышка диңгезләр буйларына, урманнар арасына качкан бит инде халык дәүләтчелеге җимерелә бетә язгач. Менә тегендә барып чыга берәү, танышы да килсә. Галимәрдән, синме бу, ни хәлләрең бар? Менә әйбәт кенә, әле шушында, килгесез дә монда начар түгел ди инде. Булай, чын әйтәсеңме, әйбәтме? Әйбәт, безгә инде нәрсә, тамак тук, исән, менә тук, исән тук, менә исән тук, менә исән тук барлыкка килгән. Гомерлеккә бу эшен яр иткән, йөрәге түрендә туплаган зар моңнарын, шатлык куанычларын шытып үстергән шагыйрьнең
Яшәү тәме, иҗат сулышы үз туган җиренә, халкына булган бу риясыз мәхәббәте каләм очыннан ышып чыккан һәр хезмәтендә дә чагыла бит. Бу дөньяда иман китап эчендә, ука аны иртәсендә, кичендә. Әйбәт китап иң якын дус шикелле, мәңге юлдаш булыр синең эшендә. Менә Дамир абыйны характерлы дип әйтегендә. Менә монсы бу 4 еллык инде аның биографиясына кагыла. Сәфәр йөрдем, авылларны урадым, һәр юлымны хәерлегә юрадым. Бабайларның безгә васият кагазын эзләү булды, табу булды мурадым. Аңарда бик күп менә бу кулъязма байлык шунлап җыелып, һәм улаларны әйтик сандыкка салып кына нидер яткыру түгел, үзе финансында юллап, үзе барлап шулай китап рәвешендә халыкка җиткерергә тырыша. Менә бу да бик аны характеры торган сыйфат дип әйтегенде Дамир абыйны. Шигырь остасы, җыр телле, үткен сүзле Дамир Гарифуллин гомере буе ауылдан авылга йөреп, татар әдәбияты, мәдәнияты, тарихы дигән зур кыша алмаслык галәмнең йолдызларын җыя, туплый. Узган гасырның урталарында бик күп яшьләр әби-бабаларыннан калган иске-мыскы китапларны өйләренә кертмичә, келәтләргә, амбарларга күчерә башлыйлар. Ул заманнарда бу байлыкны зиратка илтеп күмүчеләре дә, утка атучылары да аз булмагандыр. Кылгалинең Кыйса Йосыф китабының кулъязмалары да, ташка басылганнары да, әби-бабайларның өй киштәләрендә, Коръән янәшәсендә урын алган, сандыкларда, хикмәтле букчаларда яшеренеп сакланган була. Казан ханлыгы чоры шагыйре Мөхәммәдъярның Нуры Судур әсәренең билгеле булган 4 кулъязмасының берсе дә Анак авылында табыла. Дамир абый кадәр кеше башка районда да бик сирәктер ул уникальлеге белән. Мәсәлән, аның Сарман дигәч, менә шундый Илһамлы Сарман дигән китап шәһәде ул. Монда Сарманнан чыккан 150-гә якын шәхес иҗат кешеләре. Җырчылар, язучылар, журналистлар, һәр берсенең фотосы белән биографиясе, кичкенә генә иҗатын күрсәтеп, моны бөтенсен Дамир абый үзе йөреп, үзе барлап, үзе җыеп безгә китереп тапшырды. Менә шундый китап шәһәде. Дамир абыйның бу үзәнүләре, менә ул бит безнең татар тарихы шешелгән дип әйтәйин. Аны бөртекләп җыю хәзерге көннәрдә бит бик популяр авыл тарихларында чыгару шәхесләрне дә менә шушы инҗиләрдән төзелгән сәйлән кебек безнең тарих барлана. Менә бу да Дамир абыйның зур бер эше дип әйтәйин инде. Һәм әлбәттә иҗаты, матур шигъри сүзе, ул киләчәк буыннарга калсын дип эшләп йөри. Диңгезнең тәмен белү өчен аның бер тамчысын татып карау да җитә. Сарман җиреннән чыккан шундый тамчылар бүген татар халкының күңелен юатырлык, аның иң тирән төпкәләрендә илһам уятырлык шифа дәва булып тора бит. Дамир Гарифуллинның шәхси китапханәсендә Риза Фәхреддин, Гаяз Исхакый, Мурат Рәмзи, Габдулла Тукай, Каюм Насыйри, Акмулла һәм башка авторларның шактый гына китаплары җыела. Район комитетында эш бүлмәсендәге китап шкафында да КПСС в революциях и решениях съездов китабы тышы эчендә тарихчы Мурат Рәмзинең 2 томнан торган хезмәтен саклый ул. Партия өлкә комитетыннан килүчеләрнең берсенең дә аны ачып карарга башына килми. Аның фактически безнең фондта аның коллекциясының нигезе инде ул бездә. Ул 125 кулъязма бирде. 125 кулъязма. И 600-га якын китап. Ну, бик зур нәрсә. Почти 1000-га якын. Ну, мине ул сан да гаҗәпләндерми. Мине башка нәрсә гаҗәпләндерде. Ничек ул еллар буе шуны җыйган һәм саклаган. Ул бит райкомда эшләгән кеше. Беләсезме, юкмы, райкомда саклаган бит. Райком комитетында саклаган шактый китапларын. Ничек куркмадың дип сорады. Нәрсә куркырга инде алардан.
Вакытлар узгач, мирас туплангач, җыелган бу байлыкны Дамир әфәнде музейларга бүләк итә башлый. Кичүчат авылында урнашкан Риза Фәхретдиннең музеенә әдипнең үзе исән чагында басылган унлап китабын бүләк итә. Борынгы язмалар шулай ук Габдулла Тукай, Гаяз Исхакый Булгарда урнашкан Ислам академиясенең музеендә дә сакланалар. Нури Судорның бір вариантын тапты, Мухаммедиярдың, шағир Мухаммедияр. Biz аны я 16-нчы гасыр ахыры, я 17-нчы гасырның кулъязмасы дип бер вариант. Тагында моны өйрәнелмәгән бу әле. Белгечләр тарафыннан бу вариант барлыгын ул әйтә, мин әйтеп карадым ди белгечләргә. Алар үзләренә памятка ясадылар, но килеп җинтекләп өйрәнмәделәр ди. То есть тагында бу 4-нчы варианты инде фактически. Бу бизур ачыш. Аннары китапларынан да бик шактый күп китаплар. Менә качан ул коллекцияны анализлыйсың, шунда күз алдыңа килеп баса, демәк шул регионда, бу это в основном шул регионда эзләгән. Юго-Запад дибез без аны. Шул регионда нинди мәдрәсәләр булган. Чөнки анда күбесе ул китаплар мәдрәсәләрнең китапханаларында булган. Аннары инде алар куда-то перекочевали, аннары инде уларны тапкан кешеләрдән. И ул күрсәтә мәгарифнең никадәр көчле булганын. Эзләгән табар, хәтта ташка да кадак кагар дигән бит халкыбыз. Ерак еллардан килгән нәселләрнең 10-15 буынга сузылган чылбырында кемнәр генә булмагандыр. Күп кенә гаиләләрнең нәсел-нәсәпләренең башын табып биргән, гаилә агачларын үстереп биргән, 7 буыңны бел дигән васыят урынына торган сүзләрне яңгыраткан. Тарихыбызны мең төрле эзәрлекләүләрдән, мең төрле зинданнардан табып чыгарган кеше дә бит әле ул. Дамир ага Гарифуллин 500ләп шәҗәрә, шул исәптән Мәүлә Кылый, Гали Шыкрый, Таҗетдин Ялчыгыл, Фазил һәм Кабир Туйкин, Муса Җәлил, Галиәскәр Камал, Тукайның нәсел шәҗәрәләрен төзегән галимебез дә бит. Бәләкәй балага күрсәтсәң шәҗәрәне ясап, менә син дисәң, ул берәр улы кеше килеп кирсә дә җигреп, менә мин монда дип башлый, менә мин монда дип, менә ул да улылыгын сизә. Чөнки туганлык хисләре монда, якынлык ул ерагая бара, барыбер якын итеп алгач бит, якын була. Менә шәҗәрә шундый хикмәтле әйбер. Менә урман бар бит, урман кислород бүлеп чыгара диләр. Бүтән агачлар шуны үсә диләр, үсә инде кислород бүлеп чыгара, кешегә дә файдалы. Шәҗәрә bir ağaç bulganda bir ağaç, küplep bulganda urmanga aylana bit. Bu şejere tegi ağaçlarını üstürmeyin de ruhunu üstürebizden nagata, mana көңелебезден nagata. Şunda küp bulgaç, urman bulgaç, rahatlanıp yürüy kişi, ona jırlap yürüy. Mana jır koyan çığa ol. Bir türlü gruppa yerde bir 15-20 yıllık şejere yasap. Min de ol çağında şejereler jasaydireyim. Min arxivga kiredireyim. Yazganlarını garipçəni okuydurum, kişinin etmesi. Əminə ulu oğulda Lübü şecerəni yasap bula. Tilesen indi şecerəni. Çünkü bir türlü isimler Zübeyir bulan yerde Qazir var, Ahmetcan bulganda Hikmetcan var. Buna ulu oğulunun halkı bilen şecere yasap bula. Əminə sonundan kırların tomurunu şağıştırıp qararga gerek. Mana mında kimler turu gelir? Kabirde qarab, eski kitabatlarından. Bulayğına isimlerden gene. Ulu oğulda yasap bular. Şul şejere yasarlık neydi? Şuna göre kabirleri ele gerek gelgenler dip ete başlaganıyım bit. Sizge xonga çıkarayım, parçaga çıkarayım mı dip. Şejereni şulay yasap yürüyüşler de var bit. Mana onu yasap yürümeyse de küp halkının Аның шыкшынып, төпшенеп эзләнүләре зур табышларга китерә. Казанның ЗАГС бүлеге архивларында казынып, ул атаклы революционер Мулла Нур Вахитовның моңарча исәпләнгән Күңгер шәһәрендә түгел, ә мәркәзебез Казанда туын ачыклый. Тукайның ике кулын баш астына куеп төшкән рәсемгә дә ул үз төзәтмәләрен кертә. Тарихта бу рәсем шагыйрьнең ялгыз төшкән сурәте дип билгеле. Әмма Казанның Клячкин шифаханәсендә ул мизгелдә чынлыкта Тукай янында аның дуслары Габдулла Кариев, Фатих Сәйфи Казанлы һәм Шихаб Әхмәров була. Метрика дәфтәрләрен өйрәнеп, Галиәскәр Камалның хәзерге Арча районының Сикертән авылында туын раслап язып чыга ул.
Мөхәммәд Мәхдиевнең Ирак бабалары хәзерге Кукмара районының югары Өскебаш авылыннан чыкканлыгында ул ачыклый. Шәҗәрәм кулымда булганда, үземне тарихта хис итәм. Мин анда Иракта калучы гасырлар авазын ишетәм. Буыннар чылбыры үзе үк ныгыта нәселләр рухын. Шәҗәрә агачы саклыйдыр һәр кемгә кадерле тарихын. Нәсел эзләреннән бара-бара эврика дип илгә кычкырдым. Төрки тамырларны саклап килгән йөзләгән зат миңа йөз урды. Тарихларда калган бабайларга олы хөрмәт белән баш урдым. Моңлы язмышларын уйлаганда, керфек эшләремдә яшь торды. Менә шулай яшь торырлык, кайбер шундый ипле кешеләр булырга, алар бит менә Адәм галәйһиссәламгә хәтле барып җиткән кебек. Таҗетдин Ялчыгыл турында мин китапта язган. Ул үз шәҗәрәсен үзе дә язган Таҗетдин Ялчыгыл. Адәм галәйһиссәламнан башлаган. Әлбәттә дә, иҗат кешесенең сөйгән яры, ныклы терәге, илһам чыганагы булырга тиеш. Дамир аганың тормыш иптәше, гомре буе укытучы булып эшләгән Фәһимә ханым аның өчен мөгаллим дә, туры сүзле, үз фикерле, гадел тәнкыйтьче дә була. Иң беренче булып шигырьләрен ишетүчесе дә, үз фикерен яшереп тормыйча әйтүчесе дә яраткан Фәһимәсе була бит. Алар бергәләшеп ике кыз бала үстерәләр. Парлы аккыш сыман яшәүне, тормышның иң гүзәл мизгелләрен ул әле дә сыкранып искә ала. 2010 елда Фәһимә ханым вакыйлыкка күчә. Күбәрекләр булып оша җаннарыбыз, дуга кылыйк, якты булсын таңнарыбыз, дөньялыкта хәерлесен юрыйгалы. Дуга сайын бәхет шатлык сорыйгалы. Дуга укыйк, безгә озын юлдан кайткач та, дуга укыйк иртә белән алсу таңнар аткач та, дуга укыйк көн тудымы эшли аргач та, вакыт җитеп бергә мәчетләргә баргач та, дуга уку һәр чакта да җанга юаныч бирә, олысына кишесенә бетмәс куаныч бирә. Урманга барсаң, урман агачлар төшә. Синең юлыңда каршылы тора. Шишмәгә бар, шылтыры тавышы җирактан ук ишетелеп тора, туктап торсаң, менә шуннан төшә ишкыннар. Булай юк бардан, хәрәкәт юк җирдән төшмәй. Хәрәкәт булган җирне үстереп җибәрә, шуны илаһилаштыра, моң тутыра, сагыш шулар белән бергә кысылып керә инде. Сагышны озатуы, моңны озатудан нерәк тизрәк түгел, ансы соңракка, озаккарак сузыла. Чөнки сагыш бер биләсә кара төскә керә бит. Кара төс ерактан күренә. Куе үлән каплаган, яр буйларында тезелешеп киткән елак таллар. Иртәнге кояштай таш яфраклары ачылып килгән төн буйыклар. Зифа каеннар, бормалы инешләр, әрәмәле аланнар, туган ягының хозур табигате аның жан кылларын тибрәтә. Шундый иреклектә һәм дә иркәлектә генә матурлыкны бар күзәнәге белән тоя белгән сизгер җаннар үз әсәрләрен бу дөньяга бүләк итә. Монда аларның кул җылысы, монда аларның йөрәк тибеше, монда аларның әсәрләре кебек үк үлмәс якты эзләре. Кулы гына алтын булмасын кешенең, йөрәге дә алтын булсын, башы да алтын булсын, миләре дә алтын булсын. Шундый кеше барыбер теге Нур галәйһиссәлам, Нух галәйһиссәлам яшенә җитмәй инде. Ул менә пәйгамбәр бит инде, Нух галәйһиссәлам. 950 ел яшәгән. 950 яшәгән. Менә шул Кортая инде барыбер 900 елда үтеп китә, 9000 булса да үтеп китә, инде ул агып китә, һәм килеп җитә бер вакытны үләрчәк. Шул аптырап йөри икән бер. Сың бу бинага бит яңа бу оҗмахмы нимәк? Яңа гына кергән ик бит әле. Инде чыгасы вакыт җиткән дип. Менә ни гаҗәп бу дип. 950 елда җитмәй. Ул нәрсәдән җитмәй? Без кояшка күнеккән. Bütün нәрсәне кояштан алабыз, кояш үстерәбезгә бөтенне. Кояшка күнеккәнбез, кояшка моның өчен гел чып-чынлап сәҗдә кылырлык, көн сайын кояшны таң атканда күреп, сәҗдә кылырлык. Аның чәчләренә күптән инде
Күптән инде кырау төшсә дә, хәрәкәтләре салмакланса да, яшьләрчә дәртле йөрәгенең тибеше, хыяллардан кагаз почмакларына күчкән картаймас, тыныкмас, тыныкланмас сүзләре һәр татарның аңын кузгатырлык, ашкынып, ялкынып, дөпелдәп эчтә дәрт, көч вә максат тудыра. Гомеренең бер елын да читкә тибәрмәгән шагыйрь никадәр көч һәм тырышлык куйган шушы халык телен зурлар өчен, шушы җир кисәген матурлар өчен. Яңгыр жауып китә бит. Чыксам, чыклар белән бергә тегеләрнең үскәнен күрәм. Менә шуларның үскәнен күргәч, күңел үзе җырлый башлый. Аны җырласа, мин җырчы түгел. Бер нидә түгел, ниятем җырчы түгел, мин тегелне. Ну җырлата. Менә шуннан килә Сарманның бөеклеге дә, биеклеге дә, бөектәге кеше ул биек була инде, бөектә бөек булмый ул. Бөек булмый. Менә бөеклыкны сызып ташлый. Алай булганда рәхәтрәк бит яшәүгә.